Бүгін таңда көрдім қыр қазылары, күн шығышқа таба киттілер. Қанат желпи қаңғылдашып, тегіс сафқа сызылып өттілер. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарысыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарсыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Әйтер едім, әгер тілін білсәм, аманатым алып кит дейіп. Туған аулым аша юллар тұтсаң, сүйгеніме сәлем әйт дейіп. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарсыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Юллар ұзын сіздің қыр қозылары, Урал таулар аша шығарсыз. Қанатығыз сізінің тузанланса, ақ иділге түшіп юарсыз. Бүгін таңда көрдім қыр қозыларын, Бүгін таңда көрдім қыр қозыларын, Бүгін таңда көрдім қыр қозыларын. Мин ижадка, сәнгатькә гашыйк булган, бер-берен үзелеп сөйгән Шамил белән Гөлфиянең мәхәббәт җимеше. Әтием Бареев Шамил Мәсгуд улы Саба районы Олы Арташ авылында дөньяга килгән. Ленинград театр, музыка һәм кинематография институтын тәмамлап, Гляскар Камал исемендәге Татар дәүләт театры белән иҗат юлын бәйләгән кеше. Татарстан Республикасының ат казанган артисты, киноактер, режиссер, педагог, Муса Жәлил премиясе лауреаты, күп кырлы шәхес иде. Ул миңа тормыш диңгезендә йөзгәндә сүнмәс якты маяк булып юл күрсәтеп тора иде. Әтием сайлаган һөнәренә, сәнгатькә тугры калды. Кешеләргә карата мәрхәмәтле, ихтирамлы, гадел булды. Гомере бик кыска булуга карамастан, ул минем күңелемә, йөрәгемә күп нәрсә салырга өлгерде. Үз проблемаларымны читтәргә күрсәтмәскә, кешеләр белән йылмаеп аралашырга, матур булырга кирәклеген төшендерде. Сәхнәгә дә мине әтием җитәкләп алып чыкты. Ашкынып, ярсып, янып яшәде. Шуңа да карамастан, аның уйналмаган рольләре
Әйтә алмаган сүзләре, җырланмаган җыры калды. Ашылар ялгышлыкта була, юк шул минем сабыр канатым. Язмышларым урам, ялгышларым урман, йөгерә кереп адаштым. Язмышларым урам, ялгышларым буран, йөгерә кереп адаштым. Ашылар үкенечкә була, юк шул минем сабыр канатым. Үкенечләр урман, урманнарда буран, елый-елый кереп адаштым. Үкенечләр урман, урманнарда буран, елый-елый кереп адаштым. Ашылулар һәлакәткә илтә, ник мин сине шашып яраттым. Карашларың урман, мәхәббәтең буран, җырлый-җырлый кереп адаштым. Карашларың урман, мәхәббәтең буран, җырлый-җырлый кереп адаштым. Карашларың урман, мәхәббәтең буран, җырлый-җырлый кереп адаштым. Елый-елый кереп адаштым. Гөлфия Абдул кызы тумышы белән Теләче районы Иске Җири авылыннан. Миңа яшәү биргән, җир йөзендәге иң сөйкемле кешем әнием. Музыкага мөкиббән киткән илаһи зат музыка белгече иде. Шуңадыр музыка белән шөгыльләнә башлавым да очраклы түгелдер. Әнием бик матур җырлый иде. Әтием белән алар хорда таныштылар. Һәм аларны җыр кавыштырды да.
Күрүгезчә, сәнгать дөньясына керүем, язмышымны җыр белән бәйләвем очраклы түгел. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаганнан соң, зур иҗат юлым Сырнай фольклор ансамбль белән башланды. Слушайте. Бүгін Қазан қаласында зур тантана. Сырнай ансамблі, татар сәнгатінің сүйікті қызы Айгүл Бариевна бүгінге бәйрәме белән котлый һәм җырлы моңлы сәхнә тормышы теләп кала. Күңелләргә өстәп, ям вә куаныш, моң агыла, үзәк өзгеч, шундый таныш. Сезнең алда бүген Айгөл җырлый, сәламләп вә алкышлап, аның имди. Амин. Менә шушы 200 ел эчендә минем белән бергә булган кадерле туганнарым, дусларым,
Әлбәттә инде, хөрмәтле тамашачыларым. Без бик бәхетле буын балалары дип әйтер идем. Чөнки без ике чорда да яшәп карадык. Ике гасырда да. Шуңа күрә бүген инде сезнең игътибарыгызга менә шушы ике дистәдә, ике чорда яңгыраган җырларны чагыштырып, сезнең белән бергәләп ретро җырларны искә төшереп, һәм инде яңаларны тыңлап, бергәләп бүген матур итеп күңел кичәне үткәрик әле. Бик зур рәхмәт килүегезгә. Ренат абый, бүгенге көнгә хәтле менә шушы ансамблебезне саклап калуыгызга сезгә бик зур рәхмәтемне белгертәм. Рәхмәт сезгә. Айгөл Бариева! Бик зур рәхмәт. Шуннан да, кадерле дусларым, менә шушы татар халык җырларын мин үзем шәхсән кечкенәдән үк тыңлап үскән бала. Чөнки безнең гаиләдә дә һәрвакыт, һәрбер мәҗлестә без инде баяннарны алып, нәкъ менә шу татар халык җырларын, элеккеге ретро җырларын мин инде кечкенәдән үк минем әти-әнием җырлаган җырларын тыңлап, әлбәттә инде алар минем каныма сеңде. Һәм менә шундыйларның берсен сезгә бүген тәкъдим итәсем килә. Сөнмәс дәрт. Ағиделеде
Şeykene giyermin deyip Yaşlı kügeleme saladım Ömürlük seyermin deyip Yaşlı kügeleme saladım Ömürlük seyermin deyip Zengər şilək matur bula Su belən tulsa idə Zengər şilək matur bula Su belən tulsa idə Küngəllərəmə şadan Ömürlük bulsan idə Küngəllərəmə şadan Ömürlük bulsan idə Küngəllərəmə akşadan Ömürlük bulsan idə Бик зур рәхмәт. Һәм шундый җырлардан тагын берсен искә төшерәсем килә. Бу җырны минем әнием бик яратып башкарадыр. Шахта кие. Gide canıyam, gide canıyam, gide canıyam, dağ basmışım
Тастанова отқазан артисті Ринат Балеев, Татар Муна конкурсы лауреаты Айнур Мұратов. Рахмет, Шаняпа. Кішкене вақыттан кілік бітінде біздің магнитофон тасмалары yok еді. Әмінде компьютерлар yok еді. Әлік біз грамм пластинка шындай тасмалар тыңлайдырек. Мен қатырлейм, біздің үйде де нәқ шындай пластинкалар барды. Әлік жыршылар да көп төгілейді. Біздің яратқан құрметлі жыршыларыбыз бармақ санарлық қына еді. Әлбәтті енді Илхам абай, Зухра апа, Альфия апа, Хайдар Бегичев, құрметлі Зеля апа, Сұңғатулина, міне бүгін келді қонаққа. Бек зор рахмет сізге. Венера Ганеева. Міне сіздің тасмаларыны тыңлап, күнді үйге мәктептен соң қойтып, мен шул тасмаларыны қойып, қолыма яки бірер ручка, яки бірер әйбір алып, өзімні артист етіп хисленіп, тасмаларыны қойып, қабатлайдыр сіздің жырларыңызны. Һәм инде міне шундай жырлардан бірсін сіздің білен қазір искә төшереп аласым килә. Зухра апа Шарифуллина репертуарынан «Эх, дусқайым» киләле. Хәтерлисез бу жырны? Әйдәгез әле шуны искә төшереп, бергәләп җырлашып утырыйк әле. Хоп! Юктыр әле күргәнем безнең ау күлләрен, күрсәң иде тал кызының күлгә карап көлгәнен. Эх, дустайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Эх, дустайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Юктыр әле сайлап кына чәчәкләрне өзгәнен, күрсәң иде җайлап кына хәзердәкләр йөзгәнен. Эх, дустайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Күргәнен, игеннәр өлгергәнен, белсәң иде бер шибәрнең үзәгенне үзгәнен. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен күр әле. Ай, молодец, афәрин! Юктыр әле күргәнем безнең ау күлләрен, күрсәң иде тал кызының күлгә карап көлгәнен. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, рәхәтләрен күр әле. Эх, дускайым киләле, күл буйларын күр әле, күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Күлдә йөзеп, күлдә шумып рәхәтләрен бел әле. Айгүл Бариева! Сезнең өчен София тапмаклары. Идәнегез тигез икән, панир җәйдегез мәллә. Идәнегез тигез икән, панир җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. Килдегез дә утырдыгыз, тамыр җәйдегез мәллә. София
süyüşe bulur әлі. Süymegenge yalanmıyız, süyüşe bulur әлі. Yüzüğümü giyermin әлі üzüm, bilezigim yüzüğümü giyermin әлі üzüm. Yatqa verir yarlarım yok, süyermin әлі üzüm. Yatqa verir yarlarım yok, süyermin әлі üzüm. Safiya qarrəli, alda gımır var әлі. Safiya qarrəli, alda gımır var әлі. Süymegenge sikelmiyimiz, süyüşe bulur әлі. Süymegenge yalanmıyız, süyüşe bulur әлі. Астынан қымаға, ағайденлі астынан қымаға. Матурлар шиберге бара, мені қойсыңыз ала. Матурлар шиберге бара, мені қойсыңыз ала. София қаррәлі, алда ғымыр бар әлі. София қаррәлі, алда ғымыр бар әлі. Сүймегенге сүйкелмейбіз, сүйіше болыр әлі. Сүймегенге ялынмейбіз, сүйіше болыр әлі. Опа! Татарстанның қазанған артисті Айгүл Вариева. Tenege sular ağanıdılı Bargı yaka şakır avdılar Jiride yaşam kadirsin bulğanığa Yıllarga tin asılın utılar Uyatuşum bitsin, uyatuşum Anlatırga şitmez sözler gene İki yırakta yanığa sünmez uşak gibi Nindim var senin güzellerinde Suzy
Җирдә яшәү кадерле син булганга, елларга тиң назлы минутлар. Уятушым битсин, юатушым, аңлатырга җитмәс сүзләр генә. Бик йөрәккә янган, сүнмәс ушак кебек. Нинди моң бар синең күзләреңдә. Бик йөрәккә янган, сүнмәс ушак кебек. Нинди моң бар синең күзләреңдә. Нинди моң бар синең күзләреңдә. Азат Фазлиев. Айгөл Барева. Әле генә яңгыраган җыр сезгә шулай ук бик таныш җырларның берсе иде. Гомумән, мин кичкенәдән үк безнең китап бар иде, Луиза Батыр Болгари җырлары. Менә шул китаптан бик күп кенә җырлар өйрәндем һәм инде менә әле генә яңгыраган җыр да нәкъ Луиза апа иҗат иткән җырларның берсе иде. Шәмсия апа Җиһангирова сүзләренә "Нинди моң бар синең күзләреңдә". Һәм инде без аны менә шушындай талантлы яшьләребезнең берсе белән башкардым. Таныш булыгыз. Татар моңа конкурсы лауреаты. Менә Аллага шөкер, хәзерге заманда менә шушындай талантлы, өметле яшьләребез чыга һәм әлбәттә инде аларга уңышлар теләп, бары тик иҗади уңышлар киләчәктә тагы да безгә яңа җырлар иҗат итәргә ясын. Рәхмәт, Азат. Сезнең алкышларыгыз. Азат Фазлиев. Рахмат бик зур. Инде Айгөлгә дә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шушы матур шибәр кыз, инде бу минем тормышымда бик зур роль уйный. Ул мине иң зур сәхнәгә чыгарган иң беренче кеше иде. Инде ул беренче концертымда уздырганда да ул сәбәпчел булды. Чөнки әйтте, беренче концертымны куясың дип, бетте китте, башка сүз юк диде. Шуңа күрә рәхмәт сиңа, миңа булышканың өчен, барсы өчен дә уңышлар алдагы көннәрендә дә. Амин, икебезгә дә шулай. Һәм алдагы җырым шулай ук минем иң яраткан композиторларның берсе булыр. Әле бүген яңгыраган "Кыр казлары" җырын нәкъ шул композитор иҗат итте. Мин кичкенәдән үк сәхнә артында үскән балары буларак Фуат Абубакиров һәм Азат Хусейнов җырларын тыңлап үстем. Һәм инде аларның җырларына гашыйк булдым. Һәм бүген дә Азат абый минем бәйрәмемә килде, бик зур рәхмәт, күреп торам. Алдагы җыр өр-яңа җырларның берсе булыр, Азат абый иҗат иткән. Һәм бу җырны ул махсус минем өчен язды. Һәм шалтыратып, Айгөл, синең өчен өр-яңа җыр бар дип дигәч, мин бик нык шатландым. Бик зур рәхмәт сезгә, Азат абый, шул җырыгыз өчен. Һәм бу җырның бүген премьерасы булачак. Карлыганлы җәй. Жия идем лә, аргыган
бірге бұлыген бір-бірсін яратқандар орлығындай күзлеріне сүйем деген сөзлерін орлығынлы жейлер өткеш көрмейінше түзермін Жияйдым қорлығанла, жияйдым қорлыған, яшьлігімнің емлі жайын сағынып жарларға қалған. Орлығандай күзлеріңді сүйем деген сөзлерін орлығынлы жейлер өткеш көрмейінше түзермін орлығындай күзлеріңді сүйем деген сөзлерін орлығындай жейлер өткеш көрмейінше түзермін орлығынлы жейлер өткеш көрмейінше түзермін көрмейінше түзермін Айгөл Бариева. Һәм Азат абый Хусайнов. Эх, туған күн сонар алмашылған тілеклерге құтлауларға баш аяқтан шумған Эх, туған күн сонар алмашылған тілеклерге құтлауларға баш аяқтан шумған Елға біргене келеу, біз туған күн шуның білән башқа күннен айырылып тұрған Елға біргене келеу, біз туған күн шуның білән башқа күннен айырылып тұрған Эх, туған күн көңілдіктен туған кірпіклерде сұрамыша шыланырға тұрған Эх, туған күн көңілдіктен туған кірпіклерде сұрамыша шыланырға тұрған Елға біргене келеу, біз туған күн шуның білән башқа күннен айырылып тұрған Елға біргене келеу, сіз туған күн шуның білән башқа күннен айырылып тұрған
туыс туғанны жиғанны көн, жырлап бейіп ойнап келіп, көңіл ашатырғанны көн. Елға бір генә киләү, без туған көн, туған көн. Шуның белән башка көннән айырылып торганны көн. Елга бер генә киләү, сез туган көн, туган көн. Шуның белән башка көннән айырылып торганны көн. Шуның белән башка көннән айырылып торганны көн.